Исәнмесез, каләмдәш дуслар. Чираттагы дәресебезне эпик жанрның новелла төренә багышлыйбыз. Әйе, эпикада менә шушындый бик матур яңгырашлы жанрда бар новелла. Новелла ул итальян теленнән тәрҗемә итсәк, ачыш дигән сүз. Ачыш, открытие. Шуңа күрә шуннан да аның мәгънәсе килеп чыга. Чөнки новелла укучыга ниндидер ачыш бирергә тиеш. Ниндидер бер сирне ачарга тиеш. Һәм ул буларга тиеш ниндидер бер гүл титеп, бер ниндидер бер яңалык, бер дөрләп ачыла торган бер ниндидер бер мәгънә авызы булырга тиеш. Кояшка юл дип әйтәм инде. Нурланыш. Менә шуңа күрә бирәктә менә көнбатыш әдәбиятларда ул новелла төп жанр. Шулай килеп чыкты инде, чыккан менә ул Европага кагылышы бардыр инде күрәсең. Европа әдәбиятының тәэсире Төркиягә шактый зур. Чөнки төркләр үзләре дә Европага барып зур уңышларга ирешәләр инде. Мин Аркан Памукның Нобель премиясе лауреаты икәнен әйтсәм. Менә Төркиядә бирәктә менә 70-80 елларда новелла жанры көчле иде. Әлдә баранда, менә бер чоры булды, новелла әдәбияты бик көчле. Мин шушы әдәбиятта үскән кеше буларак, төрекләрдән бу жанрның бүтән булган матурлыгын дип әйтәм, аларга тырыштым, һәм беренче әсәрләре минем новеллалар. Булды. Бирәкәм Яшел туты дигән минем ул бик нык халыкка шады, үземә дә Яшел туты новелласы минем ул иң яхшы әсәрләремнән бүгендә. Менә шушы Төркия әдәбияты традициялары татар әдәбиятында да бар. Безнең беренче новеллачыбыз әлбәттә Шәриф Камал. Аның менә Буранда дигән хикәясе инде ул иң беренчеләрдән булды. Классик новелланың иң беренче остасы. Ул менә шушы чын безнең остазыбыз буларак бүгендә кала. Мин кайта-кайта укыйм аны. Мин үземне новеллачы дип таныйм. Хикәяче генә түгел, новеллачы күбрәк. Шуңа күрә минем менә шушы аның сыйфатлары, аның шартлары һәм ички хасиятләре бик ошый. Алар нинди хасиятләр бар? Менә хикәядән новелла ничек аерыла? Нәрсәсе белән аерыла? Шул эпик жанр, шул кичә күләм, шул сюжет сызыгы, шундый герой, ләкин бик нык аерыла. Шуңа күрә без аны бүгенге дәрестә аерым өйрәнәбез. Беренче, новелланы характерлый торган сыйфатлардан. Кискен, гадәти булмаган, оригиналь сюжетка корылган әсәр новелла була. Ягъни традицион да түгел, ниндидер бер типик та түгел. Типик булмаган, көтелмәгән сюжетка корылган, вакыйгага корылган әсәр. Икенче, көтелмәгән битем өлеше, финал өлеше хас новеллага. Ягъни укучы көтми менә бу битемне. Сюжет логикасы буенча башкача булырга тиеш. Менә шушы новеллада укучыны гамәләттәге ачышны бирәләр. Бүтәнләй көтелмәгән ачыш белән аның күңелен дулкынландыралар. Аны шаккаттыралар, шул вакытта аны бәхетле итәләр. Менә шушы ачыш белән. Новелланың менә шундый бик кызык бер моменты бар. Менә иң авыр язучы өчен иң авыр момент ул. Сирне. Гадәттә язучылар сирне башта ук ачып куялар. Сир ачылмый, ахырда гына ачыла. Минем ул төп ят кредом үземнең, шәхсән. Автор позициясе нейтраль. Хикәядә автор үзен сиздереп тора. Бәя бирә язучы образга, вакыйгага бирә, сурәтләп бара, үзенең социаль, гражданлык позициясен белдерә. Новеллада язучы, автор үзенең позициясен белдермәй. Нигездә нейтраль кала. Укучы үзе хәритә барсында. Чөнки мөһим түгел авторның позициясе. Чөнки вакыйга кискен, вакыйга бик тиз бара. Һәр хәлдә геройларның да ичке күңел сыйфатлары ачылмый кала. Мөһим түгел аларның нәрсә уйлаулары. Монда вакыйга, монда традицион булмаган кискен вакыйга, һәм аның кискен тәмамлануы көтелмәгәнчә. Менә шуңа күрә автор позициясе нейтраль. Автор үзенең мөнәсәбәтен белдермәй. Әйбәтме, начармы, анысы мөһим түгел. Шул вакытта тагын бер сыйфатының, менә шуңа бәйләп әйтәм. Геройларның да анда бик аз гына герой була. Гадәттә 1-2 генә. Бик сирәк кенә 3 герой була.
4-5 герой гомумән юк андый новеллалар. Менә шушы геройларның да ичке лирик кичерешләре ачылмый. Ул мөһим түгел. Анда вакыйга мөһим. Анда менә шушындай бар анда, әлбәттә, ниндидер бер ишарәләр бар инде, ансыз булмый ул. Укучының ичке халәтен белдерүче төрле символлар, төрле менә шундый поэтик чаралар кулланалар, ләкин бик тирәнгә кереп кичерешләр бирелми кала. Менә шуңа күрә ичке дөньяларын алар яшерәләр, ләкин ул барыбер укучыга билгеле. Уңай гөрәме, тиске гөрәме, чөнки аларның менә шушы үзләренең яшәеш вакыйгаларында, үзләренең менә шушы гамәлләрендә алар барсында сиздереп торачаклар барыбер. Сюжет үстерелешендә үзенчәлек бар. Мәсәлән, хикәядә бит классик бара инде, экспозиция бара, төенләнеш бара, кульминация, шишелеш һәм Ә монда иң кызык бер момент бар. Төенләнеш белән төенләнештән соң шундук килә шишелеш. Кульминация белән шишелеш бергә бара. Ягъни факт белән карасак, чынлыкта кульминация ахырдан бирелә. Төеннән шул кульминацияда булып тора. Ягъни көтелмәгән әйбер. Ачыш була инде монысы. Менә шуңа күрә игътибар итәргә кирәк. Кемнәр укый? Эдгар Поны укыйсызмы? Проспер Меримны укыйсызмы? Башканы укыйсызмы? Анда безнең Валентин Катаев та бар, Всеволод Гаршин да бар. Рус әдәбиятын укысагыз, татарда инде әйтүемчә Шәриф Камал, менә соңгы вакытта Зиннур Хөснияр менә шактый язды. Минем үземдә бик күп кызык кына новеллалар бар. Укыгыз. Менә шулардан күрсәгез, менә анда инде үстерелешләр дә бик зур юк. Анда шундук менә төенләнеш бара да, шундук төшә башлый шишелешкә һәм финал вспышка. Анда менә шушы нурланыш, менә шундый бер ачыш килеп чыга инде. Менә мин үзем укырга тәкъдим итәм, минем классик новеллам бар. Ул да булса «Күңел күзен күрәме» дигән. Менә бер герой килеп керә автобусга. Бер шибәр кыз утыра, шундый шибәр кыз утыра, янына барып утыра да, һәр вакытта егетләр инде сүз каталар, ул кызга үзләренең мөнәсәбәтләрен белдерә башлыйлар. Менә шибәр кыз, кыз урамга карап бара, урамда кояш, нурланыш, җәй матур. Кызы карап бара. Бу сөйли, менә бу кыз турында комплиментлар әйтә, төрле матур сүзләр әйтә. Кыз да әйтеп куя, бүген кояш җылы ди. Бүген кояш якты бит, әйеме дип куя инде. Егет тагын дәртләнеп китә. Баралар да төшергә вакыт җитә, тукталыш. Беләсезме, бу кыз нинди кыз була? Бу кыз сукыр кыз. Бу дөньяны күрмәгән, кояшны күрмәгән кыз белән сөйләшеп бара. Кызның сөйләшүендә ул инде әлләр инде дөньяларны күргән кеше кебек. Ләкин ул сукыр кыз. Тукталышта аны әбисе белән бабасы каршы алалар. Менә шунда бу егет шок хәлендә кала. Ул инде шундый теге ичке бер булкынлар кичерә, менә ачыш ясый. Бу кыз, сукыр кыз моңа караганда табигатьтән ныграк тоя. Кояшны күбрәк күрә. Һәм менә бу новелла көтелмәгән битем әсәрне инде шу жанрга хас сифатлар белән шундый моторлап куя. Менә шу кадәр яратып язган новеллалар бар. Әйтик, менә шушы Яшел тутой дигән шулай ук. Менә ул малай бер тутыйны базардан сатып алырга йөри. Ни өчен йөри ул? Ни өчен ул сатып ала? Ни өчен аны читтәгә утыртырга кирәк аны? Соңгы акчаларын җыеп, эшләп, бик авырышларда эшләп, әбисе белән генә тора ул. Менә шушы җигит сатып ала тутыйны. Һәм укучы өчен көтелмәгән вакыйга башлана. Ул аны очырып җибәрә. Шуңа күрә азат итәчеклектән. Менә шундый көтелмәгән әйберләр белән новелла ул әдәбиятның иң серле жанры. Шуңа да карамастан татар язучылары бик сирәк мөрәҗәгать итәләр. Менә мин яшьләргә дә әйтмәкче булам. Новелла язып карагыз. Иң беренче новелла. Хикәядә язучының мастерлыгы саналса, новеллада язучының оригиналлыгы, үз почеркы булу. Һәр хәлдә аның язмышы, әдәби язмышы санала. Чөнки новелла иң зур
лакмус кәгазе ул язучыны билгеләгәндә. Чөнки анда бөтенләй бер туп-туры бара, бернинди хәйләләп булмый. Лирика белән дә, фәлсәфә белән дә вакыйга бар, вакыйга дәвам итә һәм җишелә, һәм ачыш рәвешендә тәмамлана. Менә шуңа күрә новелла әдәбиятның ул йөзек кашы кебек. Тыңлавыгыз өчен рәхмәт. Менә шулай бергә иҗат итешик. Сау булыгыз.